Исәнмесез, дусларым? Татарча онлайн мәктәптә сезнең белән кабаттан очрашуыма мин бик шатмын. Бүген безгә кунакка матур курчак килде. Аның исеме Әнисә. Ул җырларга ярата. Әйдәгез әле, бергәләшеп Әнисә белән исәнләшик. Сәлам кулларым, шәбәк-шәбәк. Сәлам аякларым, тып-тып-тып-тып-тып. Сәлам битләрем, шәп-шәп-шәп. Матур битләрем, шәп-шәп-шәп. Сәлам иреннәрем. Сәлам тешләрем. Сәлам бурыным, бип-бип-бип. Сәлам балаларым. Сәлам. Карагыз әле, дусларым. Әнисә ничек матур итеп киенгән? Милли киемнән. Нәрсәләр кигән икән ул? Әйе, бик дөрес. Матур күлмәк, камзул, башына матур бизәкләр белән чигелгән калфак, аягында читек, муенсасы да бар. Әнисәбез бик матур. Ул безгә төрле уеннар алып килгән. Әйдәле, Әнисә, бергә уйнап карыйк. Нәрсә дисең? Башта балалар сиңа җырлап бирсеннәрме? Яхшы. Балалар, әйдәгез, җыр өйрәник һәм Әнисәгә җырлап бирик. Тыңлыйбыз сүзләрен. Безнең нәни Әнисә җырларга бик ярата. Тырыша, җырларга бик ярата. Хәзер сүзләрен кул чабып әйтеп карыйк. Безнең нәни Әнисә җырларга бик ярата. Тырыша, җырларга бик ярата. Тыңлыйбыз киен. Безнең нәни Әнисә җырларга бик ярата. Тырыша, җырларга бик ярата. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бергә җырлап карыйбызмы, балалар? Син, Әнисә, игътибар белән тыңла. Безнең нәни Әнисә җырларга бик ярата. Тырыша, җырларга бик ярата. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Булдырдыгыз, балалар. Хәзер уеннарга күчик. Беренче уен. Тыңла һәм кабатла. Бу уен өчен 2 карандаш, яисә менә шундый таякчыклар кирәк булачак. Әзерләдегезме? Музыканы тыңлыйбыз.
Икенче уен. Барабан ничә тапкыр бәрә? Тыңлыйбыз һәм әйтәбез. 1 тапкыр, 2 тапкыр, 3 тапкыр, яисә күп тапкыр. Әйе, бик дөрес. 1 тапкыр. Булдырдыгыз, балалар. Күп тапкыр бәрде барабан. Тагын. Әйе, бик дөрес. Тагын 1 тапкыр. Булдырдыгыз. 2 тапкыр. Күп тапкыр, бик дөрес. Булдырдыгыз, балалар. Һәм соңгы өзек. Әйе, 3 тапкыр бәрде барабан. Тагын 1 уен. Уен коралларын таны дип атала. Рәсемнәргә карыйбыз һәм уен коралларын әйтәбез. Беренче рәсем. Әйе, балалар, бубен. Бусы кыңгырау. Барабан, бик дөрес. Тәлинкәләр. Әйе, маракаслар. Бусы битылафон булды. Өчпочмак. Әйе, гармон. Пианино. Булдырдыгыз, балалар. Дөрес җавап бирдегез. Тагын 1 уен. Ритмга туры китереп, кул чабырга. Зур әйберләр озын тавышны билгели һәм аларны та дип әйтәбез. Ә кечкенәләре кыска тавышлар, алар ти була. Игътибар белән карыйбыз беренче рәсемгә. 6 үрдәк бәбкәсе ти була. Һәм 1 ана үрдәк та. Димәк, барысы бергә ти та булачак. Дәвам итәбез. 2 зур песи, 2 кечкенә һәм 1 зур. Та ти-та. Өченче рәсемдә нәрсә икән? 2 кечкенә куян, 1 зур. 2 кечкенә, 1 зур. Ти-та. Тагын 1 рәсем. Куян кишерләрне биетә. 6 кечкенә һәм 1 зур кишер. Ти-та. Нинди матур җиләкләр үсеп утыра. 2 зур, 2 кечкенә, тагын 1 зур. Та, ти-та. Карагыз әле. Алмагачның алмалары кыелган. 2 кечкенә алмасы, 1 зур алма. 2 кечкенә, 1 зур. Ти-та. Булдырдыгыз, балалар. Ә хәзер музыкага эшләп карыйк. Рәхмәт сиңа, Әнисә.
бик кызыклы уеннар алып килгәнсең. Ә хәзер сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Әгәр син арышы икән, син елмай. Әгәр син арышы икән, син елмай. Әгәр син арышы икән, син җырла. Ля-ля, Әгәр син арышы икән, син җырла. ля-ля-ля, Әгәр син арышы икән, син елмай. Әгәр син арышы икән, син җырла. ля-ля, Әгәр син арышы икән, син кул чап. шап-шап, Әгәр син арышы икән, син кул чап. шап-шап-шап, Әгәр син арышы икән, тыпырда. тып-тып,